Мәгариф ил-күләм проектының заманча мәктәп федераль проекты кысаларында районыбызның 3 мәктәбендә үсеш ноктасы кабинетлары ачылачак. Бүген беренче заманча таләпләргә туры килгән кабинетларны Күкмараның Атлас Булатов исемендәге лицейында ачтылар. Быелгы елны менә шу күп профильле дип әйтәбез, күп профильле лицей имени Булатовда ачыла бу база. Һәм Мәмәшир мәктәбендә и Мәшкәрә мәктәбендә. Аларда да шулай бүгенге көндә оборудованиелар кайтып бетте. Алар инде шушы юнәлеш буенча үзәк база булып торалар. Һәм янәшә тирә мәктәпләр аларга килеп шөгыльләнә торган булачаклар. Дәресләрдә цифровизация именно цифрлаштырылган метод белән дәрес бирүне. Һәм дәрестән соң эшчәнлекне аңлата. Бу балаларга да бик уңайлы. Безнең дәүләт имтиханнары менә огаларны эшләгән вакытта бик кирәкле лабораториялар һәм инде 1 класста ЕГЭны тапшырганда бу бик кирәкле. Табигый фәннәр буенча 3 класста үзгәрешләр булган. Алар дәрестәге һәм класстан тыш эшчәнлек өчен җиһазландырылган. Химия, физика, биология фәннәрен тирәнтү өйрәнү максаты белән биредә махсус җайланмалар бар. Һәрберсендә аерым бер фән өчен кирәкле җиһазлар. Безгә физиология, биология, нейротехнология буенча цифрлаштырылган лабораториялар кайтты. Әлеге җиһазлар укучыларга яңа белемнәр алырга һәм теоретик белемнәрен практикада кулланырга ярдәм итәчәк. Укучыларга киләчәк һөнәрләрен сайлау мөмкинлеге дә мәктәптә үк бар. Мондый җиһазларны дәрестә һәм дәрестән тыш эшчәнлектә куллану яхшы күрсәткечләргә китерәчәк. Заманча сыйныфларны ачу тантанасында әти-әниләр дә бар иде. Безгә ата-аналарга барысы да бик ошады. Кабинетлар бик матур һәм яхшы җиһазландырылган. Үсеш ноктасы балаларыбызга яңа мөмкинлекләр ачачак. Укучыларга иң беренче чиратта яңа җиһазлар белән тәҗрибә уздыру ошый. Кызлар, егетләр, сез монда нәрсә эшлисез? Без Илфарның конбосының карыйбыз. Аның нәтиҗәсен компьютердан карап була. Лицейда үсеш ноктасы үзәге булу укучыларга төрле яклап үсү, яңа тәҗрибә туплау һәм технологик осталыкны яхшыртуга һичшиксез ярдәм күрсәтәчәк. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.